Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Кортлыктан дару бар диләр. Казан медицина университеты профессорлары кортаюдан дару эшләргә алынганнар. Фатиха Аитова остаханәсе Казандагы кызлар мәктәбендә башланган яңа проект нидән гыйбарәт? Без төрле, әмма без бердәм. Нурлатта милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына старт бирелде. Чыгарылышыбызны һава торышы турындагы мәгълүматтан башлыйбыз. Казан федераль университетының метеорология белгече Тимур Әүхәдиев белдерүенчә, Татарстанда һава торышы Төньяк Атлантика циклоны йогынтысында. Шуңа да февральнең 1-10 көнлегендә һава температурасы нормадан 3-4 градуска югары. Республикада бу атнада аязучан болытлы һава көтелә, урыны белән кар, томан. Җил төньяктан уртача тизлектә. Көндез 4 градустан 9 градуска кадәр салкын, төнлә һава температурасы 13 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлавык, сак һәм игътибарлы булыгыз. Тагын бер файдалы мәгълүмат. Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итүенчә, яңа үрнәктәге чит ил паспорты бирү вакытлыча туктатылды. Россия Эчке эшләр министрлыгына бәйле булмаган техник сәбәпләр аркасында 2023 елның 2 февраленнән миграция мәсьәләләре буенча бүлекчәләр электрон чит ил паспортлары бирүгә яңа гаризалар кабул итүне вакытлыча туктата, диелә министрлык белдерүендә. Дәүләт пошлинасы түләп куючыларга акчасы кире кайтарыла. Әгәр ашыгыч рәвештә чит илгә чыгарга туры килсә, исегезгә төшереп узабыз, иске үрнәктәге паспортка заказ бирергә мөмкин. Ул 5 елга исәпләнгән. Казан медицина университеты профессорлары кортаюдан дару эшләргә алынганнар. Озын гомер кичерүчеләрне һәм шулай ук яман шир белән авыручыларны җентекләп тикшерү эшләре алып барыла. Тулырак алдагы язмада. Химик кушылмалардан хәсил булган сүл ярдәмендә күсенең хәтерен тикшереп була. Әлеге платформаны күсе 7-10 секунд эчендә табарга тиеш. Яшь барган саен кешенең хәтерен ачарая. Шул рәвешле профессорлар әлеге зәхмәтле ширгә каршы инновацион дәвалану тәкъдим иттеләр. Изучили экспрессию генов. Молекуляр генетик анализ уздырдык. Аутизм белән авыручыларның геннарын өйрәндек. Авыручыга туры китереп дару сайлар өчен модельнең үзгәрүе, төзәтү ысулларын күз уңында тотырга кирәк. Геннар картаюга да йогынты ясый. Аутизм вакытында, мәсәлән, кеше тормышы 40 елга кадәр дәвам итә. Шулай ук яшәү рәвеше дә тәэсир итә. Тәҗрибә кысаларында озак вакыт гомер итүче 200-дән артык Казан халкын чакырдык. Аларның ДНК һәм гадәтләрен тикшердек. Киләчәктә белгечләр озак яшәү усуллары белән бүлешәчәк. Сәламәтлек озак еллар яшәү чыганагы булып тора. Кеше өлкәнрәк булган саен яман ширләргә ешрак тарый. Размеры опухолей. Әлеге кушылмалар белән дәваланучы тәҗрибә хайваннарына күчереп утыртыла торган шишләрнең күләме сизелерлек кими. Нәтиҗә гадәти химик препаратларга карата сизгер булмаган шишләргә билгеләнгән. Кортаюга каршы булган дарулар исемлеген булдырыр өчен белгечләргә якынча 7-10 ел кирәк дип фаразлана. Сәламәттән дә сәламәт акыл. Динә Нәҗметдинова, Диана Дасаева, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета журналлардагы игътибарга лаек язмалар белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтү сәхифәсен гадәттәгечә журналист Миңназим Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы күзгә ташлана торган язмалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Ватаным Татарстан газетасы үзенең тышлыгына нигез кадере дигән язманы чыгарып биргән. Һәр авылда диярлек булган буш йортлар проблемасын күтәрә газета журналисты. Күңелгә шым салып, урамны ямсызлап торучы, караучысыз, тәрбияләүчесез йортларны нишәтергә. Язманы укып чыкканнан соң башка килгән беренче уй, җүнле кеше беркайчанда үз нигезен ташламый. Җүнлеләрдән булсак иде. Сатучы түгел селлер, базар түгел маркплейст. Баштарак ят тыелган бу сүзләргә хәзер инде ияләшеп тә барабыз. Илдә онлайн кибетләргә йөрүчеләр саны артканнан арта. Татарстанда гына да шундый интернет кибетләрдә 50 миллиард сумлык товар сатылган. Интернет байытамы, әллә белдерәме? Бу сорауга газета хәбәрчесе төрле яктан килеп җавап бирергә тырышкан.
Ватаным Татарстан газетасының саяси күзетушісі Рашид Фатхрахманов бүгінгі тұрмышыбызға юғарыданырақ тұрып бәй беруге тырышқан. Аның пьедесталға ялған мінгенде деген язмасы фикерлі білген һәр қайсыбызны сискендірірлік. Қиямет алдынан бүтін халық кешеләрен ахмаклар үз кулларына алачак дип кисәткән Аллаһның илчесе бер хадисендә. Без шушы күрмибезмени? Айык акылга сыймый торган хәлләр тормышыбызга планета күләм фаҗига буларак бәреп кирмимени? Бу риторик сорауга билгеле җавап ап-ачык. Татарлар берничек тә 600 меңгә кими алмый дигән фикерне тормышта раслар өчен булса кирәк, Казанда узган ел 18704 сабый туган. Бу Идел буе төбәгендәге Уфа, Самара, Пермь, Түбән Новгород кебек шәһәрләрдәге караганда күпкә артыграк. Аерылышулар санында кими төшкән. Бирсен Ходай. Без бар яктан да алдан барабыз дип әйтмичә дә булмый. Шәһри Казан газетасы язганча, исем кушу ягыннан да башкаларны уздырганбыз. Әмир, Кәрим, Марк, Әминә, Ясминә, София кебек иң күп куелган матур исемнәр янәшәсендә Айвенга, Гектор, Фина, Акбарс дигән үзенчәлекләр дә очрый икән. Хәер, безне моның белән гаҗәпләндереп булмый. Заманында трактор, революция, вил кебек исемнәр дә инде гадәтегә әйләнгән иде. Ни булса да булсын дип түгел, сабыйлар үскәч, уңайсызланмагырлык булмасын дип кушасы иде кешегә исемне. Газетадагы йорт сайын кыюлы 5 мәчетле Сафаҗай дигән юл язмада Татарстаннан читтә татар авыллары ничек яши дип кызыксынуы өчен ачыш булгандыр. Мәскәүгә терелеп диярлек торган Түбән Новгород өлкәсендәге милләттәшләребезнең төшеп калганнардан түгеллеген яхшы белсәк тә, дингә сусаган зур авыл балаларына да йыккан икән ана телендә сөйләшмәү чире. Димәк, татар рухын үстерәсе, иманның ныгытасы, балалар белән эшлисе, яшьләргә йогынтыны көчәйтәсе бар, дип имгаклаган авторга кушыласы гына кала. Бүгенгә шушылар иде, исәнлектә күрешик. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Буа районы фермер хуҗалыкларында комбайннар кабат кырга чыкты. Алар көнбагыш суктыралар. Күзен бозлы яңгырлар яуганга комбайннар кырда эшли алмады. Шуңа да уңышны җыю соңга калды. Кор каплаган кырда эшләү авыр биреләме? Әлеге сорауга җавапны Буа районы фермеры Сәйдәш Мусин комбайнчылары бирә. Кор каплаган кырны ялгыз комбайн иңли. Штурвал ортында 6-нчы сезонын эшләүче Ильяс Мусин. Урып җыю эшләрендә азмы күпме тәҗрибә туплаган егетнең көнбагыш сугуда һәм гомумән бу эшне кышын башкаруда беренче чыныгуы. Булай сугуы әйбәт. Комбайнчылы бара лагашкар фарала хәле утыртмаган, менә утырган җирләрдә генә кала. Алар инде пока яза калырга тәсә. Көнбагыш уңышын җыеп алу көзен һава шартлары начар булу аркасында кичектерелде быел. Салкыннар, бозлы яңгырлар эссез узмады. Әмма Сәйдәш Мусин фермер хуҗалыгында үстерелгән уңышны әрәм итмичә, кышын булса да җыеп алырга булганнар. Әнә хәзер культураны иртә таңнан төнгә кадәр суктыралар. Хәзер сугу яхшырак инде, чем яза калдырганчы. Яза калдыргач тагын начар булырга мөмкин, әле чыгамы карлага басып китсә, җүешләнеп эшләргә дә мөмкин. Хәзер сугу инде барыбер яхшырак була дисә. Крестьян фермер хуҗалыгында көнбагыш 66 гектарда игелгән. Кыйммәтле культураны беренче чәчүләре, бөртекләрне әлегә амбарга кайтаралар. Аллаһка шөкер, инде безгә дигән моны икмәкләр кебек сакланып торган, моны нихәтлек иген җыеп алдык, көнбагыш җыеп алдык. Аллаһка шөкер, кыры, чиста. Көнбагышның беренче җыеп алган партиясен чистайга озатканнар. Монысын май сыгу заводына тапшырырга ниятлиләр. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Халык телендә кызлар мәктәбе дип йөртелгән белем йортында ел дәвамында милли мәгариф һәм мәдәният мәсьәләләренә багышланган дистәгә якын даими чара үткәрелә. Алар арасында Фатиха Аитова остаханәсе белем бирү иҗади мәгърифәтчелек проекты да бар. Ул нидән гыйбарәт? Проектның үзенчәлекләрен хәбәрчебез Мөршидә Җихан өйрәнеп кайтты. Тормыштан читтә калмагыз, кызлар. Дөньяны өйрәнегез дип язып калдырган күренекле мәгърифәтче Фатиха Аитова. Шул васиятне маяк итеп гимназиядә республикабызның күренекле хатын-кызлары белән Фатиха Аитова остаханәсе үткәрелә башлады. Иң әүвәл кызлар кунакларны музей белән таныштыра. Сүзебезне Казан университетында укыган кызлар хакында башлыйк.
Фатиха Аитова музейына бик бай мәгълүмат тупланган. Аны ачуда танылган татар галимәсе Тәминә Биктимирова ярдәм иткән. Беренче очрашу да аннан башланды. Икенче остаханәнең кунагы Ак Калфак Бөтендөнья хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе. Милләтебез бит инде безнең шәхесләрдән тора. Ягъни милләтне шәхесләр күтәрә. Шәхесләр, менә һәр шәхесне ата-ана тәрбияли, бирәктә ана тәрбиясе. Менә шуңа күрә бу кызларыбыз безнең милләт аналары булып үсәргә тиеш кызлар булып тора. Түгәрәк өстәл рәвешендә узган очрашуда кызлар кунакка сораулар бирде. Кадрия Идрисова кызлар гына укыган гимназиядә еш булганлыктан, гаиләдә хатын-кыз ролен ачыклаган тәҗрибәсе белән уртаклашты. Аннары чып-чын истахана башланды. Сыттык и салдык. Әнә шулай бер мизгел эчендә укучы кызлар уңган хуҗабикәгә әверелде. Араларында әле бер тапкырда үй токмачы әзерләп карамаучылар да бар иде. Әмма белмәү гаип түгел, белергә теләмәү гаип дип өйрәтә халкыбыз мәкале. Мин сезне менә дигән итеп камыр басып, тукмаш кисеп, ашлар пешереп, әти-әниләрегезне, үзегезнең хәләлләрегезне сөендересез дигән ышанышта калам. Остазлары барысына да токмаш әзерләү серләрен онытмаслык итеп өйрәтте. Кадрия ханым, камырны басырга һәм кисәргә өйрәткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Үйләрне бизәп тора, милләтнең рухи байлыгын чагылдыра. Мамадыш районында яшәүче Ират пыялага шамаилләр ясау белән шөгыльләнә. Әмир Исмәгыйлев әлеге үзенчәлекле эшкә бер туган абыйсы, рәссам Хаттат, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Нәҗип Нәккаштан өйрәнгән. Усали авылында гомер итүче оста белән безнең иҗат төркемендә танышып кайтты. Әмир Исмәгыйлев үскән 6 балалы гаиләдә һәр кайсы диярлек кечкенәдән рәсем сәнгатен үз иткән. Язмабыз герое мәктәптә Стена газеталары авторы. Студент елларында Казан дәүләт педагогика университетының әдәби сүз басмасы рәссамы була. Пыялага шамаиллар ясау белән ул 1990 еллар башыннан шөгыльләнә. Каллиграфия һәм декоратив алымнар бергәлеген тәшкил иткән үзенчәлекле мөселман сәнгатенә аны бер туган абыйсы, дөнья күләм танылган каллиграфия сәнгать остасы рәссам Хаттат Нәҗип ага Нәккаш өйрәтә. Вакыт уза, күңел тынычлана, сабыр гына утырасың, җәй буена эшләп булмый. Ул вакытта тәнәбез ялый туар. Илхам җыясыз. Илхам җыясың, берәр срочный шулса гына эшләп бирәсең. Шамаил татар халкына гына хас менталитетны, милләтнең рухи байлыгын, дөньяви карашын чагылдыра. Бүгенге көндә Әмир Исмәгыйлевның 60-тан артык эше бар. Тормыш иптәше Лилия ханым сүзләренчә, иренең рәсемгә осталыгы балаларына да күчкән. Үзем инде мин рәсем ясау буенча ул хәтлек оста түгел, менә балаларыбыз, субханалла, кызда, малайда әтиләренә ошаганнар. Быел Усали авылы мәдәният йортында беренче тапкыр Әмир Исмәгыйлевның шамаилләреннән торган күргәзмәдә оештырылды. Биредә аның унлап эшен күрергә мөмкин. Бүгенге көндә лаеклы ялда булган ир иҗат белән актив шөгыльләнә. Эшләрен күбесенчә 3 яки 4 мм калынлыктагы пыялага ясый. Рамнарын заказ белән кайтара. Башлангыч класслар һәм урта класслар 2 тапкыр төштеләр. Аларга шушларны күрсәттек. Алар тоже һәрберсе белән кызыксынып, карадылар, бик яраттылар. Авылның мәдәният йортына да гел ярдәм итеп тора ул. Нинди генә чара булса да белдерүне бизәкләп Әмир Исмәгыйлев эшләп бирә. Декабрь аенда бина эчендәге язуларны да яңарткан. Илнур Юнусов, Фаил Шәйхетдинов, Мамадыш районыннан Татарстан яңалыклары өчен. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Нурлатта узган без төрле, әмма без бердәм кичәсе районда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына старт бирде. Иҗат коллективлары чыгышлары, китаплар һәм декоратив гамәли иҗат күргәзмәләре, музей экспозициясе. Нурлат шәһәренең төп сәхнәсе аның күп милләтле халкының бердәмлеге, дуслыгы һәм үзара аңлашу мәйданчыгына әверелде. Биредә халык мәдәнияты үрнәкләре, кулдан ясалган әйберләр, милли курчаклар, төрле материаллардан декоратив гамәли сәнгать эшләнмәләре, мәдәният объектлары биналарының макетлары да бар. Һәр импровизацияләнгән йортта халык гореф-гадәтләре турында хикәя, халыкларның мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен күрсәтү.
нашем районе. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы туган як тарихын тирәнтен өйрәнү өчен өстәмә сәбәп. Халык сәнгатен популярлаштыру, районда яшәүче халыкларның мәдәният традицияләрен саклап калу буенча эшләрне сыйфатлы дәрәҗәгә чыгарырга мөмкинлек бирер дип ышанам. Сәнгатьтә милли шикләр юк һәм бу бердәмлектә көч икәнен исбатлый. Сәнгать һәм иҗат юлы барыбер капитара. Чөнки иҗат кешесенә туган ягына кайтып, рухи азык алып китү үзе бер бәхет. Biz халыкны тәрбияләргә тиешбез, үзебезнең культурабыз белән мәгънәле җырлар җырларга тиешбез. Сәхнәдә фольклор һәм халык ансамбльләре, Сәләт балалар сәнгать мәктәбендә тәрбияләнүчеләр халык җырларын башкарды, биюләр белән йолаларны сәхнәләштерү алмаша барды. Biz qanat сыдыру күренешен күрсәттек. Бу инде безнең элегелектән килгән гадәтләребез, гореф-гадәтләребез беренчедән килә торган буынга, бездән соң кала торган буынга, яшьләргә, балаларга үрнәк, менә балаларга татар халкының үткәнен күрсәтү булса, икенчедән инде казның бит аның бернинди дә артык әйбере юк. Каз асрау әле бүген дә кирәкле шөгыль дип саныйбыз без. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында мондый чаралар Нурлат районында тагын да булыр әле. Алия Галиуллина, Гүзәл Самарханова, Тимур Новиков, Илшат Махмутов, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Һәр халыкның үз традицияләре, теле, гореф-гадәтләре бар. Аларны саклап калуда милли сәнгать зур роль уйный. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсендә дә сүз шул турыда. Студиябыз кунагы Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Миңгол абый, исәнмесез? Хәерле көн. Республикабызның менә чынлапта барлык тармакларда үсештә шикелле. Сәнгать сезнең күзлектән караганда кайсы этапта ул? Беләсезме, безнең татарның сәнгате, җыр сәнгате бөтен дөнья халыкларының күңеленә җылылык бирә ала торган сәнгать. Чөнки мин аны аңладым. Мин бит инде нигә булмасын да гомер юлымда башка милләтләр каршында чыгыш ясау булсын. Менә чит илләрдә инде ләни булмаса да барыбер инде Болгария, Румыния, Словакия, Төркия, Япония, Швеция төрле почмакларында шушында чыгыш ясавымда мин аңладым. Анда бит татарлар гына түгел, кемнәр белән очрашу булсын, шушы татар моңнарын, композитор әсәрләрен җырлаган вакытта аларның йөзләренә карыйсың да, менә аларның ничек кабул иткән карыйсың да, безнең моңыбыз кирәк икән дөнья халкына дигән уй килә. Сәнгать бит ул җанны тәрбияләү. Менә шуның белән өстен ул. Аннан икенче әйбер, спорт барчаган җирдә һич шиксез чакыралар сәнгатьне. Күрәсең анда җырлап торалар, биеп торалар. Ә мин әле концерт барганда бер боксерны да көрәшендә китеп көрәшкәннәрне күрсә чакыра кирәк дип санагандарым юк бит инде. Менә бу инде ягымлыгын теге юмор кебек әйтелә инде. Әмма ләкин менә бөтен дөнья халкының күңеленә тәэсир итә торган ул ягымлы аваз. Моң бит шундый әйбер ул беләсеңме? Моң бит ул изгелек белән әйткәндә җаннарны әсир итә. Кылыч белән җанны әсир итә алмыйсың. Минем үземнең шушы Тукай теләгәнчә тудырган җыр мәктәбем ул инде нәкъ менә хистән туган аваз. Миңгол абый, менә сез моңны кеше күңеленә шулай салмак кына, агып кына керергә тиеш дисез, име? Кайберләр чынлапта бәреп, сугып, кычкырып керергә тырышалар кешенең күңеленә. Сәхнәдәге төрлелек ничек булырга тиеш? Сезнең фикерегез ничек? Ни булмасын, әйме? Ул хискә бирелеп җырлау, теге нигә әкрен җырлау, ул үзенә бер мәхәббәтле, көчле итеп җырлау, аны үзенә бер ул хисеңнең көчен күрсәтә. Аңлыйсызмы? Демәк, онса да кирәк, монса да кирәк, әмма эчтәлеккә туры китә. Озатып вәгъдәләр каршында маңгайдан үптеләр аналар, тузанлы юллардан үттеләр, дөньяны күрмәгән балалар. Балалар керделәр утларга, балалар сүз бирде тупларга, үзләре төренеп шинелгән. Калдылар еракта йокларга. Уйлап карасаң, шушы илебездәге бөтен милләтләрнең үзләренең моңын саклап, үзләренең телләрен саклап, шушылай бердәм яшәү мөмкинлеген чәчсәк, дөнья оҗмак булачак. Рәхмәт матур фикерләрегез өчен.
Шығарылышыбызны татар халқының күренекле шәхсләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бүген сүз СССРның халык артисты Фуат Халитов турында. Февраль башында татар театр сәнгатендә тирән ис калдырган атаклы артистның тууына 114 ел була. Аның тормышы һәм иҗаты белән Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Татар сәхнәсенең корифейы, күренекле драма актеры, СССРның халык артисты Фуат Ибрахим улы Халитов 1909 елның 9 февралендә Казан шәһәрендә 4-нче Җамигъ мәчетенең соңгы имам хатибы Ибрахим Халитов гаиләсендә туа. 9 яшендә әнисез калып, абыйсы укытучы Гомәр тәрбиясенә күчә. Беренче татар мәктәбен, аннары 8-нче 9 еллык рус мәктәбен тәмамлый. Уку дәврендә татар драма түгәрәге оештыра. 1928 елдан Мулланур Вахитов исемендәге сабын заводында, 1930 елда мех фабрикасы каршындагы курсларда укыганнан соң фабрикада эшли. Сәхнә юлын фабрика эшчеләренең һәвәскәр театр коллективында башлап җибәрә. Буш кичләрендә Академия театры массовкасында сәхнәгә чыга. 1932 елда Фуат Халитов татар сәнгать эшче театры труппасына кабул ителә. Анда профессиональ осталык күнекмәләре ала. 1933 елда Дәүләт театр институтының ГИТИС актерлык факультетына укырга керә. Әмма гаилә хәлләре аркасында ташлап, эшче театрына кайта. Әсхат Мәҗит җитәкләгән 2 еллык театр студиясын тәмамлый. 1934 елда республика хөкүмәте театр коллективын Мәскәүгә 6 айлык стажировкага җибәрә. Театр труппасы Мәскәүдә режиссеры данлыклы Попов булган Революция театрына беркетелә. Әлеге остаз мәктәбен узу Халитовның иҗатына яңа тәргиш бирә. Эшче театры ябылганнан соң Фуат Халитов 1937 елда Татар Академия театры труппасына алына. Мөхәммәд Әблиевнең Шәмсі Камәр драмасы әзерләнгәндә спектакльдә катнашмаса да, ул һәр көнне репетициягә йөри. Спектакльне чыгарыр вакыт җиткәч, көтмәгәндә староста ролен уйнаучы Зәйни Солтанов авырып китә. Бу рольгә Халитов кертелә. Терлеп эшкә чыккач, аның эшен ошатып, Зәйни Солтанов үз роленнән баш тарта. Яшь актерның яңа театрдагы беренче зур рольләренең тагын берсе Уильям Шекспирның Ромео һәм Джульетта трагедиясендәге Ромео образы. Советское искусство журналы 1940 елда Халитов башкаруындагы кызу канлы, ярсулы Ромео тамашачының игътибарын җәлеп итте. Бу образ актерны киләчәктә зур иҗат уңышлары көтә дип шанырга нигез бирә, дип яза. Сатирик һәм комик характерлар иҗат иткәндә артист кайвакыт фарс элементларыннан файдалана. Нақи Исәнбәтнең Хуҗа Насретдинында Бики, Хуҗа, Кәрим Тинчуринның Американында Шейх Мирза, Островскийның Агай эне ак мыек пьесасы буенча куелган спектакльдә Рисположенский шундыйлардан. Сәхнәдә үзен табигый тотуы, күзәтүчәнлеге, саран сәнгать чаралары ярдәмендә образ тудыру осталыгы аны труппаның әйдәп баручы актерларыннан берсенә әверелдерә. Николай Погодинның Мылтыклы кеше әсәре буенча куелган спектакльдәге Шадрин Фуат Халитовның иң уңышлы рольләренең берсе. Актерның сөйләве буенча бу катлаулы образ аңа бик авыр бирелә. Бары тик бер улы яшьтәге солдат белән танышып, аның үз-үзен тотышын, киемнәрен, сөйләшүен күзәткәч кенә ул Шадринның шәхесен күз алдына китерә башлый. Нәтиҗәдә искиткеч тормышчан образ туа. 1958 елда режиссер Прозат Исәнбәт Нақи Исәнбәтнең Муса Җәлил әсәрен сәхнәләштерә. Муса Җәлил образын гәүдәләндергәндә артистка герой белән шәхсән таныш булуы ярдәм итә. Спектакль озак вакытлар репертуардан төшми уйнала. Актерның киң иҗат диапазоны аңа яшь егетләрне дә,
ақ сақаллы қартларыны да, мүлейім кішілеріні де, усал, ямсыз бәндәлеріні де бір тегіз дәрежеде шандырырлық итіп ойнарға мүмкінлік бері. Табиғат берген таланты, қызмет сүйшенлігі һәм тырышлығы белән Фуат Халитов татар профессиональ театр сәхнәсенең зур ұстазына әйләнә. Актерның театр сәнгатенә бирелгән күп еллык иҗади хезмәте хөкүмәт тарафыннан югары бәяләнә. Ул халыклар дуслыгы ордены белән бүләкләнә. Аңа СССРның халык артисты исеме бирелә. Фуат Халитов 1981 елның 15 мартында Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә. 1955-81 елларда Катанов тақырындагы ул яшәгән 5-нче йортка истәлек тактасы куйыла. Мин калган гомремдә театрдан башка, сәнгатьтән башка яши алырмын дип уйламыйм. Хөрмәтле телевизор караучылар, чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без сезнең белән сау булашабыз, исән, имин булыгыз.